Birinci topqara klassik Totar әдебінің әсері сойлап olınğan Muhammed Magdiev'nin Kışı Kite Jırı Kola povesti. Bu Vatan 21. ғасыр кинокомпаниясының Noil Maganov жетекleyen Tatneft Jamgıyeti'nin Xayriye Fondu bilen Marat Ahmetov reisligindeki Tuğan Tillerini Soqlaw Komissiyasının ortak proyekti. Tomoşaşının Totar filmlerine ihtiyacı big zor, mınısı xoluqni suğuşqa qadargi hem suğuş yıllarına da olup koytaşaq. Кышы Ките Жыры Кола серии 17, сцена 4.2, кадр 1, дубль 1. Артистлар әзір, камералар көйленген, режиссерның Хайыр фатихасы белән бүген сериалның иң фаҗигале өлешен төшерәләр. Төп геройларның берсе Хакимулланың җиназасы. Бер гаиләгә килгән кайгы бөтен авыл халкын берләштерә. Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сугыштан аяксыз сукрайып кайткан Хакимулла көннәрдән бер көнне үлеп китә. Аның ролен Илсур Хайретдинов башкара. Бик җитди роль. Чөнки сугышка кадәр тормыш, сугыштан соң әйләнеп кайту, инвалид булып әйләнеп кайту һәм менә шушы бөтен күргән газапларны күрсәтә белү, гәүдәләндерә белү бик авыр кичерешләр. Кахар генә суксын шушы дөньяларын. Шушы сугышны башлаган кара җаннарның муеннары асты искә килеп, дөмексәләр ярар иде. Аның хатыны Васфи Камал ролен Ләйсән Әхмәдиева уйный, кинода тәүге тапкыр төшүе. Мин шундый сөенәм, шундый әсәргә алынганнарына, чөнки безнең бабаларыбызны, геройларыбызны онытмаска иде. Шул безнең нәселебез, киләчәк нәселебез Алла буерса исендә калдырачак, исендә тотачак шушы фильмны карап, балалар аңлаячак, ничек аларга авыр булган, ничек кыен булган, һәм аларның тормышларын күрәчәкләр. Күренекле татар әдибинең иң яратып укыла торган әсәре буенча кино төшерү бик җаваплы хезмәтле режиссер Александр Далматов. Ул моңарчы театрда спектакльләр, татар кинода картина режиссеры буларак билгеле. Үзәгендә тарихи вакыйгалар торган әсәргә беренче алынуы. Әлбәттә, бу сериалны төшерү катлаулы. Костюмнардан алып, интерьерга хәтле өйләр табу, киемнәр табу, тамашачы өчен ул бик кызыклы булыр дип уйлыйм. Чөнки монда халык тормышы булгач, ул үзен күрә, үзенең әби бабайларын күрә. Бүген Теләче районына Мөхәммәд Мәһдиевнең кызы Гәүһәр Хәсәнова килде. Үзенең әйткән сүзе бар иде. Мин 70-80 еллар авылының тормышын белмим. Шуңа күрә язмыйм дигәне. Менә бу аның нәкъ белгәне. Бунда инде менә әтидән дә яхшырак бу чорны белгән язучылар күп түгел. Аның әсәрләре шул менә артист өчен нәрсә белән кыйммәт, шул персонажларга бай булу белән. Һәм инде миңа калса Мөхәммәд Мәгъдиевта һәрбер актерның барбер уйныйсы килә инде ул персонажын. Кышы Ките Жыры Кола сериалы Ватан 21 ғасыр кинокомпаниясы төшергән 4нче картина. Ул Туган телләрне саклау комиссиясе һәм Татнефтьнең Хәйрия фонды ярдәме белән әзерләнә. Кино төшерү өчен Теләче районының Караштау авылын сайлау юкка гына түгел, нәкъ менә биредә сугыш чорыннан калган йортлар һәм биналар сакланган. Ә инде эпизодлар өчен кирәкле көнкүреш әйберләрен һәм костюмнарны авыл халкы белән бергәләп җыйганнар. Моңа кадәр Теләче районында Алмаш сериалын төшергәннәр иде. Ул ТНВның башка фильмнары кебек үк югары рейтинг яулады. Халык бик теләп актив катнаша, массовкаларда һәм аерым геройлар булып та төшә торган кешеләребез бар. Ул вакытлы фильм, яшьләрне тәрбияләүдә үзенең ролен һичшиксез уйнаячак. Фильмны ноябрьгә кадәр төшерергә уйлыйлар. Иҗат төркеме тагын Саба белән Арча районнарында эшләячәк. Тамашачыга картинаны киләсе елга тәкъдим итәчәкләр. 2025тә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы Мөхәммәд Мәһдиевнең тууына 95 ел булачак. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы.